Қайырлы кеш, қадірлі тамашашылар. Мен Энерго университетінің студенті, екінші курс оқимын магистратурада. Мен нашым электроэнергия бәндеймен ету турында сізге сөйлерге болдым. Бәлкім мұнда Энерго университетті оқытушы бар ма? Ең бірінші электроэнергия ол электростанцияларда бар етілі. Ол бітен түрлі энергиядан электроэнергияға преобразовывается, өзгертелі. Ошол жайланма генераторлар деп аталат. Электроэнергияны түрлі станцияларда бар етіп болады. Мәсәлән, гидроэлектростанциялар, теплоэлектростанциялар, һәм башкалар. Казанда безнең бар 3 ТЭЦ. Сез беләсезләр инде. Алар электроэнергия белән жылы су бирә безгә. Шуннан соң безнең күтәртелә торган трансформаторлар бар. Дөресен әйткәндә, кичәнешне күтәрә торган трансформаторлар бар. Русча әйтмешли, алар повышающий трансформатор дип атала. Повышающий трансформаторлар алар кичәнешне, напряжениене күтәртәләр югарырак сыйныфка. Монда бер нәрсә бар. Сезгә күренәме? Якты, монда шунда. Мына электростанциядан соң безнең бара, аларга терәлеп торган күтәртүче трансформатор. Алар ярап куелмый, прямо впритык торалар. Һәм алар югарыга күтәргәчтен электр тогының кичәнешен, шул электр тогы челтәрләр буенча юлын дәвам итә безгә таба инде, потребительләргә таба. Шуннан соң безгә якын айганда аның күләм кичәнешнең күләмен яңадан төшерәләр. Мәсәлән, безнең розеткаларда барыгызга да билгеле 220 вольтами. Вот. Челтәрләрдә алар 110 вольтка, 500 вольтка хәтле күтәрелә ала. Татарстанда иң югары сыйныф 500 киловольт. Моны мәсәлән. Шуннан соң безнең кичәнешнең күләмен кире төшерәләр дә һәм ул дәвам итә юлны. Нәрсә исәпләп төшә? Ничек? Нәрсә исәпләп төшә? Төшә? 500-дән ничек кимию? Ул трансформаторлар ярдәмендә кимиде. Бу не 8-нче класс физика. Ну, без сезгә аңлатырга тырышырмын, анда не рәсемнәр булачак. Шул кичәнешне төшергәчтен ул дәвам итә распределительный сетлар буенча инде. То есть ул безгә туктырудан кирәкле 220 вольтта килеп җитми, ул башына күтәрелә, сан төшә, һәм тан төшә, һәм безнең розеткаларга хәтле барып җитә. Дәвам итәбез. Мәсәлән, мин киләтем иде гидроэлектростанцияны. Бәлки шалтан бармы? Шалаякларынан юкмы? Анда Нижнекамская ГЭС бар. Вот, анда зур плотина күргән үтеп киткән булсагыз шул тирәдә, анда күпер бар. И бер яндан су күтәрелерәк тора, бер яктан астарак тора. Ул шул ГЭС дип аңлата инде. Шул суның көче зур басым белән ул турбинаны әйләндерә, аккан чакта аска таба. Һәм шул турбина ялганган генератор белән. Генератор ул 3 фазалы электр тогын бар итә инде. 3 фазалы. Мынау Нижнекамская ГЭС су ала, турбинаны әйләндерә, генератор әйләнә, һәм генератор электр тогын бирә. Һәм челтәрләр аша ул безгә килеп җитә инде. Мына бу күтәртүче трансформатор. Ул электростанциягә текәлеп тора инде, гадәттә. Монда күрсәгез 3 изолятор бар. 3 изолятор. 3 фаза дип аңлатыла инде. Беренче фаза, икенче, өченче фаза. Бәлки фазалар күбрәк булыр иде. Тик электроэнергияны куллана башлаган чакта гына безнең галимнәр алар инде 5 фазаларны да эшләтеп карадылар, 7 фазаларны да эшләтеп карадылар. Тик 3 фазалы самый не булып чыкты инде. Экономичный. Кечкенә провод кирәк. Һәм пропускная способность җитә инде. Бу электр челтәрләре мин китердем инде, мәсәлән, 110 киловольт. Шул күтәртә торган трансформаторлар, электростанция кырыендагылар, алар 500 га хәтле күтәртә ала инде.
анда ул тагын төшерә. Күчәнешне 10 киловаттка хәтле, 10 киловаттан соң 0,4 киловатт. Нигә 0,4? Безнең бит инде 220 вольт, анда 400 вольт дигән. Чөнки 400 вольт ул 3 фазалының напряжениесен аңлатыла, линия напряжение. Безнең розеткаларда ул бер генә фаза. Розеткалар юк. Игътибар итегез. 10 киловатт баганаларда 3 генә провод бара. 3 генә чибек. 0,4-тә 4 яки 5. Бишенчесе ул обычно фонарь стол була инде, фонарь урамны ялтырта торган. Аларга кайтсагыз, игътибар итегез. Чөнки опаснарак инде, и һәм белергә кирәк, кайда нинди напряжение икән. 10 киловатт һәм 4 киловатт. Так, электричестволары. Шәһәрдә сез инде һавада урнашкан электричестволарын бик күрә алмыйсыз. Алар бар, Нурулла мәчете яныннан китә инде бер линия. Игътибар итсәгез, анда бер бар баганалар тора. Ләкин шәһәрдә инде аларны челтәрләрне үткәрәләр кабель ярдәмендә. Җир астында аларны күреп булмый, һәм алар ашкар күреп булмагач. Ләкин алар урынны күп ала. Казанда, мәсәлән, шәһәрләрдә җир астында урын әз, анда трубалар, көпшәләр белән, кайнар су белән, бетон кабельләр үтә, һәм яңаны үткәрер өчен җайсыз. Там бар иде, моны. Аларны үткәрәләр специаль өчен ясалган траншейларда. Алар чөнки кабель җир астында ятса да, сакланган булса да, барыбер ул әзрәк булса деформируется инде. Грунт давлениесе белән трактор казып башласа, әлбәттә тракторның, мәсәлән, баш мише бар бит тракторның. Һәм аның тешләре бар. Кайчакта моны 10 киловаттлы кабельне ялгыш тидерсә, һәм тишсә, шул бер тешен сразу сварка кебек кисеп ала. Сез күзаллы кидерсез, тешеләксә шунда. Тешедән ни? Ответ була. Кызганычка каршы. Шалыда, мюзин шалдан түгел. Шалы битенде яңгыр шәкәр. Аны төзегән чакта алдан уйланып куелды инде, менә шундый канализациялар үткәрергә ясарга. Кабельне бит инде хәзер мәсәлән центрда казып башларсың, анда вайда урын юк, анда өйләр тора, метро бар. Шалыда алдан ук куйдылар төзеп бер канализация, һәм шунда күп урын ясадылар инде. Бу шалык түгел. Күп урын ясадылар кабельләр үткәрергә мөмкинчелек булсын дип. Һәм һәр яңгыр үткәргән саен тагы бер кабель өстиләр инде шунда. Нашулай мотор булар дишәйм, ләкин ул кашыктан нашулай була. Шунда бу иске кабельләр инде күреп тора, һәм акча аз билетәләр. Эшли бит инде, эшли. Кайдыр нидә бар, Пушкин урамында бар диделәр миңа, шундый бер канализация. Алай не түгел инде. Кабель, мин бер кабель бар иде просто. Иптәш кабельче булышы. Мин тырышкан аны сүтәргә сезгә, ләкин мин инструменталь бирәм. Пусть серьезно писать кирәк. Анда ни смола. Просто идеята, если не случай, что на бу кабельне күрсәтәм сезгә. А, Б, Л, У. Ул пешерә, киңгә кисә, аны юырга кыйн. Ул чөнки так, аның исе бар, ул исән такарасың, аның сасы май искән инде нефть ясалган. Иң беренче нәрсә әйтеп кирәк, кабель А, Б, Л нәрсә аңлата? А, ул алюминиевый чыбыклары эчтә. Күрсәгез, монда 3 жилы бар. 3 чыбык. Алар 3 фазаны дип аңлатыла инде. Соңыннан икенче А хәрефе аңлата алюминиевый. Алюминиевый монда оболочка бар. Içində оболочка. Эчтәрәк. Мен әлбәттә сүтәлмәдем аны.
вот не получилось. Б бронированный деп аталады. Мынау броня. Чтобы брендени иптеш керекле. Ялгыш кабель тишмесин өчен инде. Керексиз да булсыз да кала. L. Анысы лассановое покрытие бар дегенде. Анысы мен булат эшләтәм, но ошамыз миңа анда ул бар. Ул анда шундый полиэтиленга ошаган бер пленка белән дополнительно уратылган. Так, анда яхшы изображение табылмадым. Иң внешний бер слой навыгайны ул жут дип атала. Ул су үткәрмәс өчен кебек эшләнә инде. Аның астында новый броня не бара. Броня ул шул механик поврежденияларга каршы инде. Торсын өчен ясалган. Шунарасын китә специальный чүпрәк. Һәм ул чүпрәк кирәк, чтобы новый броня оболочканы кырмасын өчен. Шунарасын, так, монда төшетергә бетрәк булыр иде. Менә бу агыш чүпрәк булсын дим. Вот. Шунарасын китә специальный берни бар. Полупроводниковый слой. Полупроводник, дәсенәрсә, сезгә технологиялар бармы? Юк, тараймы. Полупроводник. Полупроводник кирәк нәрсә өчен? Электромагнит поляны тигезләтер өчен. Ул ярдәм кабельгә узарак хезмәт итәргә. Шуннан соң монда 3 җылы бара, һәр бер җылы уратылган кыягаз белән. Кыягаз инде безнең май сеңдерелгән кыягаз. Маслопропитный. Вот, һәр бер 10 киловольт, бу 10 киловольт кабель, 10 киловольт, ә бездә разъектларда 220 вольт. Менә шул кабель белән ясала инде кыягаз белән и общий там 100 тапкыр. Так, кире кайттык бу рәсемгә. Мин ниятер теманы сөйләдем, подстанциялар турында сөйләдем. Трансформатор подстанциялар турында. Мин соңына төшендем теманы ашыгып сөйләгән өчен, но моны алар. Безнең трансформаторлы подстанциялар. Алар трансформатор монда да бар, аны да подстанция дип атап була, но тәртүче трансформатор электростанциягә терәлеп тора. Шуңа күрә күбрәк сөйлибез булар турында. Безнең монда күтәртелгән күчәнеш белән килә электр тогы һәм ул чигәргә кергәндә. Где-то һәрбер районга бер подстанция кирәк инде. Менә шундый төшерә торган. Напряжение һәм ул тагын тарата һәрбер и крайна хәтле анда ул тагын төшеп килә инде. Ни, сез ала белмәгез, монда әйтәләр рәсемнәр. Ни өчен күчәнешне үзгәртергә кирәк? Ни өчен? Сезнең нигез бармы бер вариант? Сезнең барбыз. Күчәнеш ул напряжение. Напряжение икән ул. Күчәнешне вот нигә безнең генераторлар сразу 220 вольтны безгә ясап китерми розетка хәтле. Нигә шундый үстенләр кирәк? Проблемалар энергетикалар нигә кирәк соңлар вообще? Вот, аның сире бар. Сирләр түгелендә аны барсы белергә тиеш. Электроэнергия ул югала, тора бара, югала. Нигә? Ничегрәк аңлатырга? Менә һәрбер баганада һәрбер проводтагы һәрбер проводта бер фаза, әйме? Фазаның провод җәлендә. Анда электр тогы үтә. Һәм ул тырыша җиргә китергә. Ул ярата җирне. Җирдән нулевой напряжение потому что анда 110 киловольт. Һәм ул төшәргә тырыша. Аларга комачаулы изоляторлар. Менә изоляторлар алар я пыяладан, я фарфордан ясала инде. Хәзерге вакытта полимердан да ясый башладылар. Резина. Мәсәлән, китмәгән. Ни өчен кирәк күтәртергәнме? Аны күтәрткәчтен токның күләме әзәя. Хәзер формулалар бар төш. Менә 8нче класс физика. Ток күбрәк булган саен безнең потерялар кузгая, югалтулар күбәя инде. Мәсәлән, нәрсә китерергә була? Һәрбер провод ул кыза башлый, елына башлый. Аннан ток үткәрсәң, әйме, сезнең телефоннарда кыза бит инде, әйме, нигәдер кыза бит инде алар.
анда ток үтә. Ток үткәчтен ул үтә нигә тимер аша. Тимирнең үзенең сопротивлениесе бар. Каршылыгы бар инде сопротивлениесе һәрбер проводның. Шулай ук баганаларда мына 110 киловольт булсын янда 500 киловольт булсын сез юрист әймен аңласында. Ул провод кыза әзгенә елынып тора, кышында ул елынып тора. То есть ул елы нәрсә? Ул югалтулар. Ул энергетикларга начар әйбер дип аңлата инде. Югалтулар без булырга тиеш түгел. Вообще в идеале вообще бер нәрсә кызмаска тиеш. Мәсәлән, электрообогревательләр, безнең җылыткычлар бар бит инде. Анда тоже ток үтә башы спираль аша. Спираль аша ток үтә. Спираль кыза һәм шуны вентилятор безгә эреп илтә инде, җибәрә. Вот. Менә бу очракта яхшы. Җылыткыч җылдыра тиеш. Урамдагы баганаларда урнаштырылган чыбыклар, алар җылдыра тиеш түгел, кабаны. Безнең кеш бар. Шуңа күрә без әгәр дә кичәнешне күтәрмәсәк, әгәр без генератордан резкә хәтле туры провод сузсак, әйме, ул проводы калын ясарга туры килер иде. Югалтулар әз булсын өчен. Сез беләсез, әйме, напряжение күтәрткәч, әйме, безнең напряжение күтәрелде, сопротивление шул калды ди, һәм безнең ток тоже күтәрелде. Әгәр дә сопротивлениене әзәйтсәк, проводның сечениесен бәлгеләсәк, аны элеп куйсак баганаларга, челтәрләр буенча, напряжениене һәм токны шулай калдырсак, безнең югалтулар күбәер иде. Шуның өчен без напряжениене күбәйтәбез, чтобы токны мощностьны күбәйтергә. Мына, наконец-то, трансформаторлы подстанция. Трансформаторлы подстанция, ул төрле өлешләрдән тора, ул трансформатор инде, әлбәттә. Аны русча силовой трансформатор диләр. Нигә силовой? Чөнки бар там күп төрле трансформаторлар. Силовой трансформаторлар мин электроэнергия трансформаторы дип дим. Шуның аша бөтен безгә кирәкле мощность үтә инде. Һәм тарату җайланмасы бар, распред устройство. Алар тора аркылы торган проводлар белән һәм сүндергечләр белән тора инде. Сүндергечләр һәм аергычлар бар. Сүндерү өчен бренди электропитаниене. Һәм саклау җайланмалары. Ул средства защиты инде. Әгәр дә беркая авария була башлады, ул автоматик саклану җайланмалары аларны сизеп сүндерергә тиеш. Һәм өстәмә ярдәм корылмалар. Нагы мәсәлән чалгы подстанциясе, опять-таки Елабуга Чаллы краенда яңа төзеләр алар 500 киловольт. Анда көрініп тұра трансформаторлар, распред устройство, олар түрлі напряжение асылған. Там мында баланалар бойынша көріп бұла, мында 500 киле қойындар, Мәскеуден, анда Дальний Востоктан, Зейдский неден, Грестан, біздің алшата, бітін Татарстан, Зейгрес алшата ең асылған. Һәм дальше китә 110-220 киловольт. Трансформаторлар шөп ешін. Давам етәбіз. Бұлар электроподстанциясы, алар төрле була. Мәсәлән, кабиналары урнашкан ачык һавасында. Аларны русча ОРУ диләр, открытое распред устройство. Распред устройство дип аталган бу өлешегән инде. Трансформатор килеп чыккач, ул подстанциягә. Шулар дип аңлашылган. Открытое һава, воздух йөри, кояш яктырта, яңгыр ява, анда град манда нәрсә булса да бер проводларга, изоляторларга ява һәм алар эштән чыга тора бара. Шуңа күрә аларны бик яратмыйлар. Хәзерге вакытта төзи башладылар закрытый распред устройстволар, төбәсендә урнашкан тарату җайланмасы дип аталган. Алар бар Казанда күпләр алар. Берсе точно белән стадион янында, МЧС янында Новокремлевская подстанция дип атала. Файдакәктә. Вот, ал белгене бер бина салихатлыгына һәм күзалма китерегез, нәни зур майдан алайма, открытый распред устройство. Закрытый ул бер бинага шундый белгене, кичегенә урын күп алмый. Һәм эстетический видно бозмый шәһәрнең, шунысы главный. Вот. Абу не Сочидагы, һәм наму ичендә. Ичендә аның була соның илегаз. Ул изолятор. Һава бар әмма, не бар. Май изоляциясы бар һәм или газовый. Ул шундый бер химический составлы газ инде.
ол нашар өткәрә электр тогын, ол яхшы защищен. Шуңа күрә һәрбер торба эченә урнаштыралар чыбыкларны. Проводан да тигез булса, һәм шул бәләкәй торбаларны закачивать зур давление белән басым белән элеграсны. Ол вообще шат мәсьәләләрен мактылар, но ник кешегә зарарлы да булуы ихтимал. Мөмкин. Сам вот мәсьәлә китерәм. Пассанция 100 киловольт, ике трансформатор, алар майдан ам сорагыз, ничек соң ул преобразуется? Анда обмоткалар бар. Обмотка насал, ул проводны ураталар, әмма бер катушка әйләнә ул моторга. Вот. Аның içine икенче катушканы тигезенә терәтмичә, икенче катушка урылар içinde. Мына ике провод әйме, алар берсен тоташмаган, ләкин бер-берсе içinde катушкалар урнаштырылган, аңлашылдымы? Әгәр дә берсе аша ток үткәрсәң, переменный, икенчесенә тоже ток килеп чыга. Ләкин икенчесендә ул икенче төрле напряжение була, шул витокларга санына карата инде. Так. Ике трансформаторна, фильтр из магнан турылган, расширительный баклар бар. Так. Мына 100 киловольтка примерно шундыйрак изоляторлар була инде. Тәлелчәтей бу стеклянный изоляторлардан бу энергетикалар ярата. Чөнки әгәр дә берәндәй изолятор эштән чыкса, ул тарала да иси белә. Мына ул юк уже. Киләләр дә күрәләр, аха, безнең бер изолятор ватылды, хәзер ни алмаштырырга кирәк бәйләр турыдан соң. Журналга кертеп. Бу мына 35 киловольтта пассанция, монда 4 трансформатор таптым, 1 2 3 4. 35 киловольт, ул 35 мегавольт. Мына 35-кә шул хәтле изолятор җитә. Шуңа күрә ни шелтәрләрне аерып була, изоляторлар санын бил, ни дип ничеклап. Примерно нинди напряжениедә ясалган икән. Шелтәрләр вот, осы чагыштырылган. Бу баягы 100 һәм 35. Мына бу бүген ясалган фотография, бу йортта урнашкан, шәһәрләрдә урнашкан БКТП диелгән. Булышный конкретный трансформатор пассанция. Бу иң соңгы уровень инде. Иң соңгы трансформация безнең игә килеп җиткәнче. То есть 10 киловольт килә, кабельләр аша җир астыннан аны кергибез. Анда ике трансформатор урнаштырыла гадәттә, нигә ике? Чөнки берсе эштән чыкса, икенчесе аны нитә поддержит. Һәм эштә урнашкан счетчиклар, җыен распределустройство, сүндергечләр, разъединительләр, то есть сүндергечне сүндерәләр, разъединительне аералар, электромонтер күзе белән күрә, анда ток үтми дип, и ул спокойно йөрәк белән генә эшли башлый. Выключатель яңадан табылмас өчен инде. Так, бу Меридиан урамы буенча урнашкан. Бу, кстати, мындай БКТПлар, әйме, алар Союзлар Союзы буенча беренче килеп чыга башлады инде, популярлар. Чөнки Америка Кушма Штатларында алар һәрбер илнең içinde урнашкан иде. Бездә бик яратмаган игә урнаштырырга. Бар мачталар БКТПлар, алар авылда күбрәк кулланылар. Моңа күрәсез трансформатор һәм проводлар китә. 10 киловольт килә и 4 киловольт, 0,4 киловольт китеп бара. Мына моторга. Намста мына прикол күрәсез бар, сидишь, трансформируешь и счет перевернул. Сез нитмәгез, не поддавайтесь. Монда трансформатор юк. У югу монда. Мына калган распоряд устройство 10 киловольтка һәм 0,4 киловольтка. И проводлар китә. И китә торган проводлар еще. Конечно, перевернул. Мына баганада урнашкан ТПлар, алар СТП-диләр, столбовой трансформаторный подстанция. Бу Россиядәге төшергән фотография инде. Америка Кушма Штатларында алар күптән аны практикуют. Күрәсез бар киноларда, бәндә яшен суга да и баганада генсәр ялкын чыга башлады. Один дома да байду. Вот. Но шундый трансформаторларны куйга алар яраталар, чөнки аларны икенчерәк условиялар. Алар безнең энергия система һәм аларның нык аерылып тора. Безнең ешлык икенче, частота. Ну, асы ни аерым тема. Так, бетта форсайт. Вот. Товарищ рахмат, спасибо за внимание. Мотор рассмотрен, да. Энергетика 2000 киловольт. Вот. Шуңа күрә ни энергетиклар, ишкән бар энергетиклар һәм гуманитарийлар алар бер-берсен аңламыйлар дигәндә. Нигә аңламыйлар? Чөнки без вообще икенче өлкәндә эшлибез, сез икенче өлкәндә. И предприятиеларда проблемалар килеп чыга. Энергетикалар белән бухгалтерлар белән. Чөнки вот энергетикалар безгә бирегез дияр, выключатель сатып алырга кирәк.
Біріне хотя бы, ямыны, барышын шега. Экономистлар неге сізге керек ол біздің ақша әз деп, экономиялар һәм қашақта шуның арқасында зор проблемалар келіп шыға энергия системада енді. Шуңа күрә энергетик, бізге оқытушылар айталар енді, энергетик ол прежде всего экономист, бухгалтер, тан кемдір, и соңағыдан инженер деп айталар енді. Чөнки сен беренче тиштен акча шуларга хәзер вакытта. Ул советтар вакытында ярты сын мәсәлән яңгыны, хәзер кирәк обосновывать и доказывать. Что говорил, он безнеда.